Hayırlı kın Татарстан, hayırlı kın hürmetli televizor караучылар. 21 июль ертәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга хәерле, уңышлы эш көне телибез. Бүген Корбан бәйрәменең 2нче көне. Барлык мөселман кардәшләребезне чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Йортларыбызга иман нуры иңсен, тигез, бәрәкәтле тормышларда яшәргә насыйп итсен. Бәйрәм уңайыннан социаль челтәрләр, котлаулар, ихлас теләкләр белән тулды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзенең Instagram сәхифәсендә урнаштырган социаль видеоны без дә карап үтик. Дәүти шалтырат. Алалы. Сәлам, улым. Сәлам, Дәвәтей. Иртәгә бәйрәмгә кайтыгыз. Корбан чалабыз. Аз гына булышмассызмы дигән иде. Без дуслар белән Иделгә барырга дип сөйләшкән идек күптән инде. Ярар. Үзегезгә карагыз инде. Ишан сау гына йөрегез. Ярый, рәхмәт. Киләсе бәйрәмнәр белән сау бул. Кайтыйк авылга. Дәвәтиләрем белән бергә бәйрәмнән уздырастан күпме калгандыр. Дамир Себердән шул Корбан бәйрәме дип кенә сорап кайта алды. Чын дус булса ул сине аңлар. Тем более лодки арендовали. Efendim, şuna su sal deme kızım benim. Salayım mı? Sal. Teşekkür ederim. Oturun yanına. Oldu. Hemen cevabı. Ничек улым, пішеме? Була ма? Була, Дәвәти, була. Малайша. Бик матур күренә әле бу. Әйе, бик шәп бу. Корбан сарыгы. Кім булыр екен анда? Шашлық исен сизіп талғаннар ахырысы. İstemsiz. Assalamu alaikum. Корбан гаите мөбарәк булсын. والصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله أكبر. Ярый, ашларыгыз тәмле булсын, әйдәгез. Башкалабыз Казанда хәрәкәттә бәрәкәт проекты, ягъни бушлай бию дәресләре дәвам итә. Дәресләр җадвалы белән сез Милли Казан Instagram сәхифәсендә таныша аласыз. Биргә йөрүчеләр бу күптән көтелгән һәм чыннан да бик кирәкле проект дип саный. Ни өчен дигәндә, чөнки яшьләрнең татарча бии белмәүләре ачыкланган. Әлеге проект һәм татар биюнең үзенчәлекләре турында сөйләргә дип бүген студиябезгә фламенко бию остасы Гөлсинә Галимуллина килде. Гөлсинә, Исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез, хәерле көн. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Менә бик шат. Гөлсинә, менә сезне бик күпләр фламенко остасы буларак бик яхшы белә. Һәм инде әңгәмәбезне дә шуннан башлыйсы килә. Ничек итеп татар кызында испан халкының дәртле биюенә мәхәббәт уянды? Бу минем үзем өчен дә хәзерге вакытта табышмак, башлаганда табышмак түгел иде ул. Очраклы рәвештә әле мәктәптә укыганда минем кулыма эләкте видеокассета, анда Ривер Данс спектакле иде. Шул спектакльдә чакырылган кунак булып биегән Мария Пахес. Шул вакытта мин күрдем дә аның биюен гашык булдым.
9 класс булдым икән, 8 класс булдым икән белмим. Мен әле авыл баласы бит, Иске Салавыч авылыннан Балтач районы. Бездә хореографлар, балетмейстерлар, ниндидер профессиональ кешеләр безне биргә өйрәтмәделәр. Миңа биргә ошый гына иде. Ләкин менә шул Мария Пахесны күргәннән соң, миңа шул фламенкодан башка бер нәрсә дә кирәк булмады. Ул минем өчен хыял иде, зур, һәм бәлки чынга ашмас кебек тоеладыр ул миңа. Кемдер миңа шул 8 класста укганда әйтсә, Гөлсинә, менә син 8-10 ел рәттән Севилья шәһәренә барып, фламенко осталарыннан, иң яхшы фламенко осталарыннан дәрес алырсың дигән булсалар, бәлки мин шаммаганда булыр идем. Менә хәзерге вакытта без аны экраннан да күрәбез сезнең биюләрегезне. Бу безнең мәктәптә укый торган кызлар, минем дәресләргә йөри күп төрле. Беләмчә сезгә бит инде язылып та дәресләр сез бирәсез, әйеме? Дәресләр бирәм. Без туры эфирда, Гөлсинә. Без туры эфирда дулкынландыра. Дулкынландыра шулай бит. Менә беләсезме, сез бер вакытны әйткән идегез әңгәмәгездә. Фламенко минем бию темпераментыма туры килә, менә татар биюе бик үк килеп бетми дип. Менә бу сүзләрне бер вакытны Алтын битлек премиясе лауреаты Нурбәк Батулла да кабатлаган иде. Ни өчендер менә татар биюе безнең темперамент килеп бетми дип. Нәрсә белән туры килә фикерләр бу. Менә татар биюен ничектер үзгәртеп, аны заманча әйткәндә перформанс дип әйтәләр инде бездә, әйме? Менә шулай үзгәртеп була микән? Сезнең фикерегез? Нишләп булмасын, бию минем өчен бию, бәлки бүтән кеше өчен бүтәнчә уйлыйдыр. Бию ул тел. Бар татар теле бар, рус теле бар, инглиз теле, испан теле. Тел, ләкин тел бит үзгәрә. Мәсәлән, 20нче гасыр башында кебек сөйләшми бит инде бездә кеше. Тукайны да менә адаптация узмаган ниләрен укысаң, әсәрләрен укысаң, бөтен нәрсә дә аңлашылмый бит инде. Биюне дә тел кебек карыйсың икән, ул бит инде 100 ел элек, 200 ел элек булган кебек калган, чөнки ул вакытта яшәү шартлары да бүтәнчә булган, социаль шартлар да бүтәнчә булган. Шул хатын-кызлар гына да аларның яшәү рәвеше икенче төрле, киемнәр икенче төрле булган. Әлбәттә, минем бүтән җирем капланган икән, мин нәрсә генә бия алам. Гомумән безнең халыкта бит ул хисләрне күрсәтү хупланмый. Сабыр тотып сары алтын, тыныч кына, матур гына, күз астыннан гына карап. Безне ялып кына, шулай тамашачыга карамыйча биергә тырышалар. Тамашачыга карамыйча биергә тырышалар дип әйтмәс идем мин егетләрне, аларның биюләре җәһәт җитез, кызларныкы да. Ләкин бездә шундый үзенчәлек бар, безнең татар халкында, урысларда да бәлки бардыр инде ул. Без шатлык турында гына биебез. Күңелебез шат булганда гына. Әгәр дә минем елыйсы килә икән, әгәр дә миңа кайгы килгән икән, әгәр дә мин көнчеләнәм икән, минем ичимдә әшәкелек бар икән, һәр кешедә әшәкелек бар, гафу итегез. Мин бит моны чагылдыра алмыйм. Миңа шәхсән фламенко нәрсә белән ошый, ул минем ичимдә булган барлык хисләрне, барлык тойгыларны шиксез чагылдырырга мөмкинлек бирә. Татар биюе миңа бу мөмкинлекне бирми, һәм мин анда индидер хәзерге вакытта ясалмалык та сизәм. Хәзер бит гади кешеләр арасында татарча бии белгән кешеләр әз, һәм нишләптер ул безнең халык өчен менә сәхнәдә генә биелә торган, индидер академик биюгә әйләнеп калды. Анда индидер табигыйлык бетә. Табигыйлык бетсә, кеше аңа бит тартылмый. Кешене җәлеп итә торган дидер әйберләр булырга тиеш. Менә тарихка күз салсак, безнең бит революцияга кадәр бөтенләй татар биюе булмаган. Бары тик менә революция бу инде 1905 еллар, менә шул сәнгатькә, мәдәнияткә күтәрелеш булган чорда гына берникадәр бию хәрәкәтләре керә башлаган. Аның да өйрәнергә кирәк, менә ничек барлыкка килгән татар бию, ничек татар бию хәрәкәтләре рус бию хәрәкәтләре белән чагышмый. Менә булар да бик үзенчәлекле. Менә шуны сорау бирәсем килә. Фламенко бию стасы буларак, менә шуны әйтегез, татар бию белән охшаш яклар бармы менә бу хәрәкәтләрдә? Кешеләр бит гомумән бер-берсенә охшаган. Әйтәләр бит хәзерге заманда бигрәк тә РВДАле дип сөйләшергә яратар бит шикләр, кешеләр арасында, илләр арасында шикләр сызыла. Һәм бар бездә без кешеләр бер-берсенә охшаганнар. Һәм әлбәттә нәрсәдер безне берләштерә. Ләкин тел дип әйттем бит инде биюне.
бию ул тел. Безнең телләр аерылган кебек, әлбәттә безнең биюләр дә генә аерыла. Фламенко инде ул күбрәк дәртле, анда көрәш темасы да, анда мәхәббәт темасы да, бөтен төрле темаларда ачыла. Менә безнең биюдә нишләптер? Җырларыбызда бит ул безнең бар, җырларыбызда бар. Ләкин менә көрәш, аны менә Нурбек дәген еш кабатлый, ул хәзер бик тырышып шушы теманы алга сөрә инде. Көрәш темасы биюдә. Бездә чынлап та бит көрәш темасы юк. Ниндидер агрессия кешедә бар. Әлбәттә инде бәлки аны күрсәтергә ярамыйдыр дип уйлый безнең халык. Ләкин ул бит бар. Һәм бу үзенә күрә энергия, һәм энергиялы әйбер генә кешене бит җәлеп итә. Костюмнар шул ук. Нишләп безнең костюмнар шундый? Менә хәрәкәттә бәрәкәт проекты ул иде безнең Казанда бик уңышлы гына башланып китте дип әйтергә була. Һәм менә әлеге проект башланганчы Кариев театрында бию кичә, бүген, иртәгә дигән түгәрәк өстәл узган иде, анда сез дә катнаштыгыз, хәтерлимәйме? Һәм менә әлеге әңгәмәдә татар биюенең методикасы булмавы турында кат-кат әйтелде. Әйе, ул булган, аны инде элеккеге заманнарда кемнәрдер язырга тырышканнар, ләкин менә хәзерге вакытта ул чынлап та юк. Һәм инде менә минем дә шуны сорау туа, менә безнең татар җырлары бар. Әйе, без аларны инде сүзләре бар, көе бар, мелизматиканы кушып, ничектер әйе без аны тырышабыз бер төрлерәк җырларга, шул ук булсын алмагачлары, күбәләгем. Менә татар биюен, менә без инде әйтеп киттек, яшьләр бии белми бит. Менә моны ничектер, менә бу проблема дип санарга була инде моны, бит Гөлсинә. Татар биюен ничек өйрәтергә була менә яшьләргә? Ул әйләнмәсен инде бер төрле хәрәкәтләргә. Аны менә чынлап та бурма дигән хәрәкәтләр бар безнең, тагын ниндидер хәрәкәтләр. Менә өйрәтү мөмкинлеге бар. Менә татар бию белгече түгел бит мин. Миңа бу өлкәдә үз фикеремне әйтү дөрес булырмы, юкмы? Мин татар кешесе буларак, татар мөхитендә, татар авылында, татар теле белән, татар бию белән туган кеше буларак кына бу сорауга җавап бирә алам. Аны бию белгечләренә госансамбльдә эшли торган кешеләргә бәлки әйтергә кирәктер. Ләкин мин үземне менә гади Гөлсинә итеп алам икән, ничек миңа өйрәтергә кирәк? Минем өйрәнәсе килергә тиеш бит иң беренче чиракта. Минем өйрәнәсе килә, әгәр дә бу миңа ошый икән, бу миңа ошар өчен нәрсәдер булырга тиеш бит инде. Минем уйлавымча иң беренче чиратта бу энергия булырга тиеш. Табигый энергиялар. Бию бит ул гел метафизика белән ниндидер менә шундай әйберләр белән бәйле, дин белән хәтта бәйле әйбер булган. Көчне бит без җирдән алабыз. Һәм нишләптер менә безнең биюдә шул җир белән бәйләнеш югалып бара. Әгәр дә мин сәхнәдә генә күрәм икән, матур итеп бизәнгән, бер-берсенә ошаган, төз матур кешеләрнең биегәнен, мин бит аларга ошамаган. Алар бит башка дөнья кешеләре кебек. Ярар, матур карап торырга мөмкин, ә минем алай бисе киләме, юкмы? Энергияны нәрсә? Ул бит күмәк бию, күмәк безнең бит уеннар булган. Ул уеннар нәрсә өчендер яшәгән, нәрсә өчендер барлыкка килгән, аларның үз функциялары булган. Хәзерге вакытта безнең шулык авылларда, шулык сабан туйларында кеше бийми башлады. Бии торган кешеләр инде китеп бара. Менә мин кичкенә вакытта, менә мин үзем 86 елга сабан туйда әбиләр, бабайлар бииләр иде. Алар ешрак, менә без сәхнәдә күрә торган бию түгел, чабата бию бииләр иде. Менә минем иптәш кызым госансамбльдә бии торган Алсу Максумзянова үткәрде чабата бию буенча мастер-класс, шул хәрәкәттә бәрәкәт саларында, ул искиткеч уңыш белән узды. Кешеләрнең янган күзләрен күрсәгез, аларның дәррәү кубып, алар шуны хәтлек сусаганнар, менә бу энергияга. Һәм менә бу бар иде, менә минем кичкенә вакытта шушы әбиләр, бабайлар биегәндә. Олар менә без сәхнәдә күрә торган татар биюләрен миләре дип бимиләрне шул чабатаны. Һәм шул чабатада табигыйлектә һәр кеше аны үзенчә бийде. Ләкин мин Гөлсинә мин бер төрле биим, чөнки минем характер бер төрле. Сезнең хылкыгыз Айзилә икенче төрле, ул икенче төрле бии торган була. Ул минем күңелдән дидер шундый җылы матур хисләр булып калган. Һәм хәзер алай итеп бигән кешеләр бик сирәк. Аларда бит кемдер бит аларны өйрәтмәгәннәр. Менә аның әнисе бигән, ул әнисенә караган өйрәнгән. Тиешле бит Гөлсинә. Үзеннән чара тиеш.
гаиләдә булырга тиеш. Мин нәрсәгә бии беләм, чөнки минем әни биергә ярата ди. Ул биидер, мәҗлесләрдә әти белән бергә. Син аларга карыйсың дагы, бала бит инде ул уйлап тормый, ул нәрсә күрә, шуны кабатлый. Әгәр дә әти, әни, әби бабай бии икән, әлбәттә аны балалар да өйрәнә торган була. Димәк, бу гаиләдән һәм тәрбиядән Иң беренче очракта тел кебек ул гаиләдән килергә тиеш. Кулланышы булмаса, аны шисе килми. Инде теге мәктәпләр турында сүз алып барсаң, әйеп кирәк татар бию мәктәпләре. Мин аны берничә тапкыр кабатлаган булды инде, шул ук Севильяда, мәсәлән, йөзләгән мәктәп бар фламенко бию буенча. Аларның унысы профессиональ биючеләр, анда бөтен дөньядан кешеләр килә. Мин дә киләм Татарстаннан, бүтән кешеләр дә килә, Бренди Магдалена дигән Германиядан. Һәм теге кичкенә ишек алларында урнашкан студиялар бар гади кешеләр өчен. Менә безнең бит ул юк нишәптер. Хәзер хәрәкәттә бәрәкәт башланды һәм менә без бөтен тамашачыларыбызны әлеге проектка катнашырга чакырабыз. Бәлки шушыннан соң ни барлыкка килер, ниндидер шул дулкын безне алып чыгып китә торган. Бик уңышлы проект дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә көтеп калабыз. Гөлсинә, бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Чынлап та бик шундый проблеманы да күтәрдек без һәм инде сездән дә файдалы киңәшләр иштек. Рәхмәт. Без тарихыбыз белән танышуны дәвам итеп, Батулла ядкарханәсенә сәяхәт кылдык. Сауларымыз, хөрмәтле туганнар, менә без тагын очраштык. Сез бүген Биектау төбәге Чыршы авылындагы ядкарханәдә. Сез мөштәриләр буларак, күзәтүче буларак. Бүгенге мавзук патефон дигән сүз. Нәрсә ул патефон? Бүгенге көндә бит инде ул юк, граммофоннар, музыкальный центрлар. Әмінә бу безгә музыкальный центрдан да кыйммәтле әсбаб иде заманында. Менә ул патефон ничек ачыладыр иде. Патефон теләсә кемдә булмый торган иде. Бер яки ике кешедә. Яки ул зиялы кеше, яки бай кеше. Менә минем әти зиялы кеше иде. Ул патефон алып кайтты, ул бик күп табалары да исән. Әлфия Абзаловалар, Рәшид Вахаповларны, Зифа Басыроваларны тыңлап үстек. Хәзер мин сезгә аның ничек эшләгәнен күрсәтәм. Менә шулай итеп, без аны корабыз. Берничә тапкыр әйләндерәбез. Аннан соң җибәрәбез. Куябыз. Күрәсезме? Тавыш шул кадәр матур чыга, баян тавышы да. Аннан соң Зифа Басырова җырлый моны, гаҗәп матур җырлый. Дикциясе, һәр бер әйткән сүзе аңлашыла. Инде бу ничә патефон ничә җыллар уйнатыла. Менә җырчыларга үрнәк итеп куяр идем. Музыкасы ишетелсә сүзләре аңлашылмый. Сүзен аңламагач ни җыр була инде ул. Ул сүзе дә яхшы аңлашылырга тиеш. Музыка да яхшы ишетелергә тиеш. Чөнки сүздә мәгънә бар. Җырчылар шул турда онытып бетерә. Тавыш ул кычкыра, ләкин сүзен аңлап булмый. Менә бу инәсе, патефон табасы инәсе ул бетә, корыш ул. Аны үткен нидер, чөнки инә юк, инә табып булмый. Игәү белән, биләү белән эшлидер. Менә аларны берничә саклана таптым. Патефон дигән темабыз тәмам, ләкин тагын соңгы җөмлә әйтәсе килә. Менә патефон табасын чыгарып ташладык бит. Менә шуклык башында ятадыр упражнениялары, беләсезме? Табаларны эретеп сыбызгы ясыйдыр. Менә бу таба бик тиз эри.
Аны жылы орынга куярга ярамый, кайнар орынга куярга ярамый, ул бузыла. Тарихны шулай итеп үз кулыбыз белән юкка чыгара бардык. Күрә, сак булыгыз тарихи әйберләр белән. Сау булыгыз. Киләсе очрашуга кадәр. Кеше кайда гына төпләнмәсен, нинди генә югарылыкларга ирешмәсен, туган туфрагыннан, туган җиреннән улы була алмый. Кечкенәме, зурмы, байлымы, ярлымы, кендек каны тамган җир бердән-бер изге җир дип яза Марат Әмирханов. Көндәлек мәшәкатьләрне читкә куеп, туган җиребезгә, туган йортыбызга кайтырга вакыт табыйк. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саулашабыз.